Без бүген Балтачка Ел хатын-кызы конкурсына килдек. Саба районында миңа инде менә шушы Ел хатын-кызы конкурсында катнашырга һәм анда Лидер номинациясендә катнашырга дигәч, мин инде, әлбәттә, карусыз кеше, ярар дидем. Без әйбәт кенә әзерләндек. Әлбәттә, миңа үземнең компания, Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе журналистлары, операторлары бик булыштылар. Шулай ук мин бик зур рәхмәтле Саба район мәдәният йортында эшләүчеләргә. 40 ел шушы бер хезмәтне башкаруда эшләгән эшләр бихисап күп. Аларны, әлбәттә, барысын да сөйләп бетерергә мөмкин түгел. Еллар дәвамында министрлыклар тарафыннан үткәрелгән төрле конкурсларда җиңүләр. Аның дипломнары инде бөтен стеналарны тутырды. Күкрәктәге медальләр, значоклар, төрле министрлыклар һәм төрле дәрәҗәдә алган бүләкләр алар бүген инде сәхнәдә барсын да күрсәтеп бетереп мөмкин түгел. Мин үземнең бөтен гомеремне, бөтен гаиләмне, бөтен тырышлыгымны шушы журналистикага багышлаган кеше. Эшемне ифрат дәрәҗәдә яратып, бик ихлас күңелдән башкарам. Нинди генә вакытлар булса да, кәефне төшермим. Үземнең коллектив белән бик горурланам. Һәрбер журналистны шәхес буларак бик хөрмәт итәм. Үзебездә эшләүче 11 бөртек кеше миңа иң кадерле кешеләр. Алар белән без тапшырулар да эшлибез, конкурсларда катнашабыз. Республика күләмендә үткәрелгән төрледән-төрле бәйгеләрдә катнашабыз. Журналистика буенча гына түгел, мәдәният, сәнгать, спорт ярышларында да без һәрвакыт призлы урыннарны алабыз. Ә бүген җиңү кем ягында булыр? Монысы минем өчен мөһим түгел. Бары тик монда килеп катнашу һәм Саба дулкыннары радиосын башкаларга да ишеттерү. Татар халкына үлемсез Әлмәндәрне биргән Саба ягы талантларга бик бай. Шуларның берсе районыбызның йөзек кашы, Саба левитаны Әлфия Галимҗан кызы Мөбәрәкова. Эфирда Саба дулкыннары радиосы. Хәерле көн, хөрмәтле тыңлаучыларым! Казан артындагы 8 районга сөйләүче Саба дулкыннары радиосы микрофоннары шушы залга урнашкан. Турыдан-туры тапшыруыбызны башлыйбыз! Тапшыруыбыз Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан журналистларының Бәллүр каләм конкурсы дипломанты, Фидакарь хезмәт өчен медале һәм йөздән артык диплом, грамота белән бүләкләнгән Әлфия Галимҗан кызы Мөбәрәковага багышлана. Әлфия апа, сез радиода эшләү белән беррәттән үзешчән сәнгатьтә дә актив катнашкансыз. Биегәнсез, оркестрда уйнагансыз, театрда куйгансыз, агитбригадалар белән басулардан да кайтып кермәгәнсез. Бүген дә районда оештырылучы чараларның алыштыргысыз алып баручысы. Сез оператор да, шофер да, диктор да, директор да. Әмма барыннан да элек сез оста оештыручы һәм җитәкче. Сез чын лидер! Менә шушы дәрәҗәгә ничек ирештегез? Гөлназ, синең бу сорауларыңа, әлбәттә, бер генә җөмлә белән җавап биреп булмастыр. Әйдәгез әле, Безнең яшьлек вакытларга кайтып килик әле. Саба районы хезмәт ияләренең беренче май демонстрациясен башлыйбыз. Мәйданга КПСС район комитеты, ВДКСМ район комитеты һәм эшче яшьләр керә. Ура, дуслар! Менә шулай безнең яшьлек үтеп бара. Ә без демонстрацияләр үткәреп, агитбригадалар оештырып, халыкка игелекле хезмәт иттек. Россиянең радиосы җиргә шатлык өләшә, Эфирда да, урамда да чын күңелдән сөйләшә. Эфирда да, урамда да чын күңелдән сөйләшә. Авылга йөреп уздырды 30 ел гомереңне, Сизде шунда хуҗалар да бар яктан килгәнеңне. Сизде шунда хуҗалар да бар яктан. Коллектив Татарстан министрлыклары үткәргән һәрбер конкурста актив катнаша һәм призлы урыннар яулый. Шулай бит, Әлфия апа? Нәкъ шулай. Ә менә 2017 нче елда Россия күләмендә үткәрелгән Многоликая Россия конкурсында Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе призлы урынга чыкты. Әлеге тапшыруыбыз Саба районында яшәүче күп милләтле халыкларның дуслыгы турында иде. Ә менә Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе тарафыннан оештырылучы Кабак бәйрәме бары тик безнең районда гына үтә. Һәм без аны быел унбишенче тапкыр үткәрдек. Әлфия апа, ә менә Сабада гына була торган Кыш бабайлар парады, ул да бит сезнең компания җимеше. Әлбәттә! Саба районында гына үтә торган Кыш бабайлар парадын башлыйбыз! Мәйданга Кыш бабайлар, кар кызлары, урман җәнлекләре керә. Бәйрәм белән, кадерле дуслар! Әлфия Мөбарәкованың фидакарь хезмәте хөкүмәтебез тарафыннан югары бәяләнә. Әмма иң зур бәя, ул халык мәхәббәте. Һәр кешегә ачык аның йөзе, һәр кешегә табыла тәмле сүзе. Кеше аермый ул, тигез күрә, яраталар аны шуңа күрә. Алда гомерләре озын булсын, яшәсен дә әле яшьнәсен, иҗат эшләренә рухландырган халык мәхәббәте яшәсен! Хөрмәтле тамашачылар, без бүген Әлфия Мөбарәкованың тормыш юлындагы берничә мизгелне генә күрсәттек. Аның башкарган эшләре. Халык өчен әзерләнгән йөзләрчә тапшырулары. Чит илләрдәге татарлар белән бәйләнеше. Татар телен үз югарына күтәрү өчен куйган хезмәтләре. Иганәчелек эше белән шөгыльләнүе. Саба дулкыннарын республикада югары урыннарга чыгаруда куйган хезмәтләре санап бетергесез. Сезнең гомер күпме казанышлар, ирешелгән күпме уңышлар. Сезнең гомер чиксез тапшырулар, чын күңелдән хәмдә язмышлар. Сезнең гомер күпме казанышлар, ирешелгән күпме уңышлар. Сезнең гомер чиксез тапшырулар, чын күңелдән хәмдә язмышлар.